Әлбәттә, Тукай бәхетле шагыйрь, чөнки аның заманында татар мәктәп мәдрәсәләре эшләп торган, бик күп газеталар чыккан һәм иң мөһиме милләт үзе бер бүтән булып, бүтән Рәсәйдә бер дөнья булып яшәгән. Ул менә хәзерге кебек парчаланып, кисәкләнеп, таралып бетмәгән була. Безнең иң беренче әлбәттә безнең рус классикларынан килә бит инде ике сорау куябыз. Кем гаепле һәм нәрсә эшләргә? Кем гаепле дигәндә, әлбәттә, без гадәттә күбрәк Мәскәүне тәнкыйтьләргә тырышабыз. Бу әлбәттә анда хакыйкать бар, ләкин иң беренче тәнкыйтьне без үзебезгә әйтергә, үзебездән күрергә тиеш. Бүген дә бит Тукайның үлеменә 105 ел вакыйлыкка күчүенә һәм безнең нинди вазгыятьтә икәнне сез барыгыз да яхшы беләсез. Шулай булгач, монда әлбәттә мәйдан тутырып халык килергә тиеш иде. Дистәләрчә мең халык чыкса, үзенең талабын әйтсә, беркем дә безнең милли тормышыбызга да, рухи тормышыбызга да тыкшына алмас иде. Ләкин кызганыч, тарих дип әйтер иде Дәрдемән, мондый эшкә без бүген ия түгел. Безнең милләт кешеләре Türkiye devletinde düzülen, Orta Azya Sovet Respublikalarında düzülen, üzümüzün devletlerinde düzülen kişi kalmağa cemalar. Rəşəy dövlətinin milli siyasəti yoxdular. Baranı beğenip milli siyasəti. Ana şu 500 yıl ilgili başqınşı siyasəti bulgan, hem hazırda şu devam ete. Zamanında Tatar məktəblərin, hazırında 450 yıl boyuna Tatar məktəblərin, Tatarın dini əhillərin, yazıcıların, şairlərin, tarixçilərin bütünüsün ежелlikleri vardı, 50 yıl var devam ete. Тоқтағаны yok. Я просто глубоко убежден, что язык это душа народа. Язык это чрезвычайно важен для всех. То есть вы все знаете эти бессмертные строки Тугантел, Матуртел, этим Энкенамтеле. То есть вы все это знаете. И это ненормально, когда английский язык дети обязаны изучать, а татарский язык должны писать заявление. Буду я учить татарский язык или не буду татарский язык учить. Я считаю, что это унижение. Булса нитсә түгел. Без суверен республика, без суверен дәүләт. Һәрбер милләтнең үз дәүләтен булдырырга, дәүләтле булып яшәргә хокукы бар. Инде килеп, ни өчен суверен дәүләт дип әйтәм? Флагларны күрәсездер. Беренчедән, икенчедән, безнең килешүгә кул куймаган икән Рәсәй Мәскәү, безнең референдумыбыз үз көчендә, ул халык ара хокукка ия, Рәсәйнең аны берничек тә инкар итәргә хокукы юк.